Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Күп кешеләр уразага кергәч, ураза тоткан вакытта ниндидер бер хәлсезлеккә, авырлыкка зарланалар. Баштан ук әйтергә кирәк. Бу нормаль халәт. Чөнки әгәр дә кеше ашамаса, эчмәсә һәм шушы үзенең ачлыгын сизмәсә, сусавын сизмәсә, ул уразаның мәгънәсе дә калмас иде. Әгәр дә шулай җиңел генә үтә торган булса. Шуңа күрә бу халәт нормаль. Моңа бары тик сабыр итәргә кирәк, Аллаһ Тәгаләдән җиңеллек сорарга кирәк. Менә шушы халәткә түзгән, сабыр иткән өчен Аллаһ Тәгалә безгә аның савабын бирә дә инде. Ләкин уразаны тотарга җиңеләйтергә мөмкин. Мәсәлән, ислам динендә ураза тоткан вакытта бар мәкрух, ягъни эшләргә киңәш ителмәгән гамәлләр, һәм бар мустахаб, киңәш ителгән гамәлләр. Әйтик, мәсәлән, Рамазан аенда үзеңне тақва тоту. Әйтик, шул ук вакытта буш сүзләр сөйләмәү, күбрәк Коръән уку, гыйлем алу. Булар бөтенесе мустахаб гамәл. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, шул ук гыйлем алуга килгәндә дә Абу Ханифа әйтә, әгәр дә берәр нәрсәне аңламасагыз, ашамагыз ди. Ягъни, укыйсың, мәсәлән, аңлап булмый. Яки, мәсәлән, нәрсәнедер карыйсың, аңлап булмый. Абу Ханифа әйтә, ашамагыз ди, аштырыгыз ди. Аш халәттә син моны аңлаячаксың. Ягъни, синең башың яхшырак эшли башлый ди. Менә шуңа күрә дә шушы үзеңнең аш халәтеңне яхшылыкта файдаланып калырга кирәк. Бар, мәсәлән, уразаны безгә авырайта торган эшләр. Әйтик, мәсәлән, ачу чыгу. Ярсу. Әл-гадаб дип атала инде ул безнең гарәпчә. Чыннан да кешене физик эш эшләү арытса да, ул эштән ял итү җиңел. 15-20 минут ятып торсаң, чәй эчеп алдың, сиңа яңадан көч керде. Безнең организмга әзрәк кенә ризык ашап алдың икән, әзрәк кенә глюкоза киреп алды икән, аңа шул җиткән, ул яңадан эшли башлый. Ә менә ачу, ярсуланса кеше, моны чәй белән генә рәтләп булмый. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорагач, нишлим соң дигәч, ягъни нинди яхшы эш бар дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ачуланма ди. Менә шушы ачулану халәтен Рамазан аенда киметергә кирәк, бетереп булмаса да. Нәндидә генә бер тышкы әйбер сине ярсытса да, эчтән тыныч калырга тырышырга кирәк. Чөнки синең ярсуың белән син моны үзгәртә алмыйсың. Мәсәлән, кемдер сиңа кычкыра. Хәзер син пыран-заран тузынып, син дә аңа кычкыра башлыйсың. Нәрсә үзгәрә? Аның тавышы синең тавыш кичәя генә. Шуңа күрә дә эчке халәтеңне тыныч калдырырга тырышырга кирәк бу хәлдә. Я булмаса, әйтик, өйдә берәр нәрсә булды. Мәсәлән, шкаф ауды. Торды да ауды шкаф. Бөтен эчендәге бер ватылып бетте. Хәзер инде син ачуың чыга, кемнедер гаип исе килә, дөрес куймаганнар, беркетмәгәннәр, әмма ни файда? Шкаф яңадан урынына менеп басамы? Ватылган әйбер җыеламы? Юк. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, шушы ачулану халәте ди, ул мәгънәсез халәт ди. Син бер нәрсәне дә үзгәртә алмыйсың. Ул гына түгел, син үзеңне ички яктан шартлатасың. Шуңа күрә ачуланган, ярсыган кеше иң беренче чиратта үзе бомба кебек юкка чыга. Тирә-яктагы әйберләрне юк иткәнче үк үзе юк була. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы ачу чыгара торган әйберләрдән читләшергә куша һәм үзеңне тыныч тотырга куша. Шулай иткән вакытта ураза җиңелрәк булыр. Һәм әлбәттә инде физик яктан да хәлне ала торган әйберләрне эшләргә киңәш ителми. Мәсәлән, әгәр дә сиңа физик яктан нәрсәнедер хәлеңне ала икән, махсус үзеңне шушы хәлгә кертмә. Махсус авырайтма уразаңны. Аннан соң син Аллаһ Тәгаләгә ниндидер бер шикаят белдерә башлыйсың. Әйтик, мәсәлән, син физик хезмәт белән күп эшләгәнсең икән моңганчы, яки спортзалга йөргәнсең икән, бераз тыелып тор. Рамазаннан соң башларсың. Чөнки бу лар бөтенесе синең уразаңны авырайтырга мөмкин. Менә шулай итеп, рухи һәм физик халәттә без билгеле бер әйберләрдән тыелып торсак, уразабызны тотарга безгә күпкә җиңеләя.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.